bir Dakarnistan'dan bir kırgışın күрдегез, ничек итеп эшләнгән, бабай ничек итеп эшләгән, аны вәкил бабай ничек итеп ясаган, ничек итеп ул аны куллана. Менә шушы кораллар белән мин күп кенә сәгатьләрнең, маятникларның күчәрләрен, кайсы сынган алыштырам, яңадан ясыйм шушында маятник күчәрләрен. Кайсы мөмкинлек булганда кырып тигезлим, кайсын мөмкинлек булганда яңадан ясап алыштырам дидем инде. Алыштыргандан да бүтән төрле. Бу, мәсәлән, безгә ике операцияны ясарга мөмкинлек бирә. Мәсәлән, bir эш эшләдек ди, имплант кую. Имплант дигән нәрсә сапфа сынган булса, маятник күчәренең или башка шестеренканың, мәсәлән, сапфа бит стена сәгатьләренеке була. Менә монда, мәсәлән, сынган сапфасы. Бу якта сынмаган икән, булар юан. Сынган булса, булган очракта, ашалган, сынган очракта, моны тигезләп кисеп ташлыйсың, киридән сверло белән сверлитәсең, шуның урынына икенче имплант тырып куясың. Бу инде юан размер, зур размер. Безнең кичкенә сәгатьләрдә, кул сәгатьләрендә, кичә сәгатьләрендә анда безнең күчәрнең диаметры 1 миллиметрга кадәр булырга мөмкин. 0,8-0,1 миллиметр. Шуны тишеп, аңа имплант куяр өчен безгә кирәк була, значит, сверло күп дигәндә 0,3-ка тишеп, менә шу станокта, мәсәлән, сверлоны кыстырып, киридән шул тишеккә тыгар өчен имплантны ясап, имплант безнең булырга тиеш тоже 0,3. Аны без тыгабыз, күчәргә урнаштырабыз, или фиксаторга килегә утыртыла, или прессованный кагып кертелә дә, кире шул чыгып торган сапфаны полировать итәбез, бая күрсәткән ташлар белән, или шул диаметры зур булса, универсальный кыргыч резислар белән аны кирәкле размерга җиткереп, эшне бетерәбез дип әйтәм инде. Җыеп тикшереп карыйбыз. Монда инде бигрәк диаметр и куелган имплантның узынлыгы влияет итә. Потому что ике яктан да без ташлар белән кысабыз, платада сәгатьне куйгач, җыйгач. Ул әле рубин ташның тишек диаметрына гына кереп утырмый, аның өстеннән дә кысыла. Шуның өчен безгә диаметр бер яктан тәңгәл килергә тиеш, и узынлык икенче яктан, потому что ике яктан да кысылырга может. Шулай булмаса, безнең сәгать җөреп тә китми, җөрмәячәк тә. Так, ярар. Алга карап яшибез, аска карап атлыйбыз. Егетләр, халкым, дусларым, туганнарым, рәхмәт сезгә мине тыңлаган өчен. Пока сау булып торыйк.